Эфирда Татарстанның көньяк-көн чыгыш хәбәрләре. Студияда Лилия Шафигуллина. Исәнмесез бүгенге программада. 1 сентябрьгә әзер җәйнең соңгы көннәренең матур традициясе. Булачак укучыларга портфельләр һәм канцелярия кирәк-яраклары бүләк иттеләр. Биеклектә туган сәнгать, әлбәттә кайгыртучанлык темасына яңа мураллар барлыкка киләчәк. Иҗат эшләрен кайчан һәм кайда күрергә була? Бал сезоны дәвам итә. Нинди умарталар яхшы нәтиҗә бирә һәм быел күпме бал уңышы көтәргә? Яңа уку елы башланырга бер атна калып килә. Быел Әлмәт районында тәүге тапкыр мәктәп бусагасын 3000 бала атлап керәчәк. Шуларның 150се мохтаҗ гаиләләрдән. Ел саен үткәрелә торган мәктәпкә җыенырга ярдәм ит хәйрия акциясе матди кыенлыклар кичергән гаиләләрдән булган укучыларны мәктәпкә кирәк-яраклары белән тәэмин итүгә юнәлдерелгән. Булачак 1-нче сыйныф укучылары нинди бүләкләр алды? Спасибо большое. 1-нче сыйныф укучысы Милана Мөхәммәтшина бүләккә шат аңа яңа портфель тапшырдылар. Мәктәпкә җыену ата-аналар өчен иң чыгымлы һәм катлаулы чор ди кызның әнисе Лилия Мөхәммәтшина. Гаилә 4 бала үстерә. Мондый ярдәм бик урынлы дип рәхмәтен белдерә ханым. Бу көнне күп балалы, тәрбиягә яки опекунга алган һәм мохтаҗ гаиләләрдә үсүче балаларга мәктәпкә җыенырга ярдәм иттеләр. Хәйриячеләр арасында шәһәр хакимияте Әлмәт районы башлыгы Тимур Нугуманов. Ул 1-нче сыйныф укучыларына аларның тормышларындагы 1-нче рюкзакларын киергә ярдәм итте. Мәктәпкә җыенырга ярдәм ит хәйрия акциясе бөтен Татарстан буенча 8 ел дәвамында уза. Әлмәттә 5 ел дәвамында Татнефть ярдәме белән алтын алмалар турында әкият паблик арт программасы тормышка ашырыла. 4 сезон эчендә генә дә 30 арт-объект иҗат ителгән. Быел тагын яңалары барлыкка киләчәк. Беренчеләрдән булып кайгыртучанлык темасына багышланган мураллар ясала башлады. Яңа эшләрне кайчан һәм кайда күрергә була? Рәссамга күктән җиргә төшү җиңелләрдән түгел, күтәргеч ярдәме белән 10 катны узарга кирәк. Пенза егете Никита Романов Төзүчеләр проспектындагы 68-нче йорт диварларында зур мурал өстендә эшли. Бу Әлмәт йортларын быел бизәячәк эшләрнең берсе. Быелгы сезонның төп фикере кайгыртучанлык. Программа кураторы Анна Ветошкина сүзләренчә, һәр автор бу төшенчәне үзенчә күз алды. Шуңа күрә сурәтләр дә төрле булачак. Никита Романовның иҗаты үз-үзең турында кайгыртуга багышланган. Егет сүзләренчә, бирдә сурәтләнгән кыз бары тик яхшылыкларны көтәм һәм шундый өметләр белән күрше тәрәзәгә карый. Анда исә ай болытларга кача, аңа алмашка кояш чыга. Бу тормыш агымының фәлсәфи төшенчәсе. Никита эшне 5 сентябрьгә тәмамларга ниятли. Ерактарак биеклектә тагын бер рәссам Тиртүгә, Рөстәм Куби күп кенә шәһәрләр һәм илләрдә, Мексикадан алып Яңа Зеландиягә кадәр үзенең иҗади эзләрен калдырып йөри. Хәзер аның сюрреализм стилендәге диптихы Әлмәт Галеев урамындагы 23-нче йортта барлыкка киләчәк. Автор ачыклап үткәнчә, әсәрдә төрле идеяләр үрелеп бара. Һәркем аны үзенчә аңлый алачак. Яңа муралларны әлмәтлеләр инде берничә атнадан күрә алачак. Яңа фрескалар шулай ук Яшлек микрорайонындагы Ленин урамы 189 һәм Зарипов проспекты 39 адреслары буенча урнашкан биналарның фасадларын да бизәячәк. Бина диварларын мураллар белән бизәү зәй өчен шактый яңа күренеш. Беренче сурәтләр биредә берничә ел элек барлыкка килгән. Быел аларга тагын 2 өстәлде. Беренчесе күп катлы йортларның берсен бизи инде. Икенчесе полиция бүлеге территориясендә урнашкан. Эшләр ахырына якынлаша. Масштаблы картиналар авторы заманча урам рәсеме серләре белән уртаклашты. Төсле буяулар һәм гади кисточка ярдәмендә Ләйсән Аюпова яңа мурал ясый. Зур тырышлык һәм күп көч түгеп эчке эшләр бүлеге бинасы диварларында сурәт барлыкка килә. 10 чиләк буяу белән 10 көн эчендә искиткеч тирән мәгънәле мурал ясаган ул. Һәрвакыт сакта торучы полиция хезмәткәренең катлаулы һәм җаваплы хезмәтен күрсәтергә тырышкан. 25 яшьлек Ләйсән тумышы белән Иске Зәй шәһәреннән кечкенәдән рәсем ясау белән мавыган. Яршаллы педагогия институтының сәнгать графика бүлеген тәмамлаган. Зур картиналарны исә соңгы елларда гына төшерә башлаган мурал ул зур масштаблы картина. Урам шартларында эшләгәндә төрле авырлыклары да килеп чыга ди Ләйсән. В первую очередь очень сложно рисовать на таких масштабах. Мондый зур күләмле рәсемнәрне урам шартларында ясау әлбәттә авыр. Барысы да һава торышына бәйле. Җылы өйдә иҗат итү күпкә уңайлырак. Картину можно дома просто в покое, в тепле рисовать. Зәйнең юбилейына дип ясалган Җиңү проспекты 26-нчы йорты фасадындагы муралда яшь рәссамның иҗат җимеше. Гаилә кыйммәтләрен чагылдырган рәсемне зәйлеләр дә бик теләп кабул итте. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Максим Майоров, Көньяк-Көнчыгыш чыгыш хәбәрләре. Җәй ахырына якынлаша. Димәк, кышкылыкка төрле сый-нигъмәтләр әзерләүдән тыш бал аертуның да кызган мәле. Әлмәт районы умартачылары татлы уңышның байтак өлешен инде җыеп та өлгергән. Бал каян алына, аның күләме нәрсә белән бәйле һәм быел нинди уңыш көтелә?
Бал җыю сезонны озак дәвам итми. Ул июль ахырым августка туры килә. Кортларның яхшы нектар китерүе, күч саны, һава торышы һәм әлбәттә умартачыларның тырышлыгыннан тора. Рамил Гыйбадуллин һәм Динар Гыйниятов нәселле умартачылар. 3 ел элек абыйланылым үз умарталарын берләштерергә карар кыла һәм аларның барсында Чупай белән Мәмәт аулары арасындагы урам эчендә тота башлый. Эссе көннәрдә басуларда нектар тиз кибә, ә урманнарда кирсенчә. Шуңа күрә кортларның да күбрәк бал җыю мөмкинлеге була. Өстәвенә урман зонасы үсемлекләргә бай. Бирдә Иван-Шейм, Эспарцет, Кура җиләге, юкә һәм башка бал китерүче чәчкәләр үсә. Балның төрен исә серкә күләме билгели. Бу умарталыкта нигездә төрле үләннәр катнашындагы сорт җитештерелә. Хәзер Рамил һәм Динар умарталыгында 70-80гә якын бал корты гаиләсе яши. Алар арасында урта, рус, карника һәм багвас тукымнары бар. Умартачылар яңа аналар сатып алып, кортларның санын арттыра. Кортлар тоту өчен махсус җайланма кулланыла. Җәен бал кортлары тәүлек буе кышка әзерләнә. Көндез нектар җыялар, төнлә аны дымнан арындыралар. Шул рәвешле җыелган уңыш 18-20%-ка кими. Умарта яларының бер өлешендә нәсел җитештерүче ана яши. Икенче корпуста бал җыючылар көн күрә. Аларны бер-берсеннән махсус рәшәткә белән аералар. Умартачылар балны аерып бетерде диярлек. Быел уңыш яхшы диялар. Нектарның бер өлешен салкыннарны уңышлы кичерсеннәр өчен умарта гаиләләренә калдыралар. Августта православие динендәгеләр изге коткаручылар хөрмәтенә эш бәйрәм, бал, алма һәм чикләвек спасы яки уңыш җыю бәйрәмен билгеләп үтә. Леногорскида күңел ачу программасы нәкъ менә шушы бәйрәмнәргә багышланды. Кунаклар өчен конкурслар, театралаштырылган тамашалар, шәһәр артистлары чыгышы, кул эшләре күргәзмәсе һәм җирле рәссамнарның картиналар күргәзмәсе оештырылды. С нами вместе отмечать новый праздник урожая! Бал, алма һәм чикләвек спасы. Бу бәйрәмнәрнең барысы да безгә борынгы заманнардан килгән һәм бәйрәм оештыру өчен бер матур сәбәп булып торалар. Халык шәһәр пляжы амфитеатры мәйданчыгына төрле милләт халкы киемнәреннән килде. Бәйрәмнең төп асылы нигъмәтләрдә. Бал, ипи, алма белән сыйландылар, кайберәүләр исә аларны тизлеккә ашап ярышты. Бәйрәмдә алмаз белән чигү эшләре, йоннан эшләнгән әйберләрне күргә мөмкин иде. Кунаклар борынгы рус коралы, эрләгеч эше белән дә таныша алдылар. Ул йон кисәген җепкә әйләндергә сәләтле. Леногорск рәссамнарының мини-күргәзмәсе дә оештырылган иде. Тамара Самойлованың эше үзәккә куелган. Картина 26 ел элек ясалган, әмма аның әһәмияте бүгенге көнгә кадәр сакланып килә. Спас сүзе спасаться сүзеннән, ягъни кышка азык-төлек запасларын саклап калуны аңлата. Аларның өчесенең дә үз тарихы һәм гореф-гадәтләре бар. 29 августта гадәттәгечә соңгысы бәйрәм ителә. Аны икмәк яки чикләвек спасы дип атыйлар. Урып җыюның кызган мәле. Басу кырларда, ындыр табакларында эш кайный. Баулының мәдәният йорты кашында эшләп килүче артистлар матур традицияләргә тугры калып, игенчеләргә ел сәгатьләр оештырды. Алар бу юлы Кызылъяр хуҗалыгының ындыр табагында чыгыш ясадылар. Индир Сәйфуллина дәвам итә. Механизатор, син илебезне икмәк белән тәэмин итүдә үзеңнең иң җаваплы кеше икәнен тоеп горурлана аласың. Бары тик синең ялсыз көннәрең, йокысыз төннәрең аркасында гына бүген һәркем өстәлендә ак икмәк. Концерт программасы һәр вакыттагыча матур теләкләргә бай булды. Иртәдән бирле ындыр табагында эшләүчеләр мондый ял сәгатьләрен көтеп алалар. Альберт Садыков 20 ел тракторда эшли. Ел сайын килүче агит бригада артистларына рәхмәтле ул. Зур рәхмәт әйтәм. Ел сайын киләсез, мин постоянно монда булам. Килеп карыйм. Сезнең концертыгызны. Бик әйбәт инде концертыгыз. Миңа ошый. Урып җыю вакыты иң җаваплы чор, шуңа да дистә еллар буена игенче хезмәте зурлана. Авыр эштән туктап концерт карау, алга таба эшләргә дәрт өсти диялар. Традициягә керде инде бу. Ел сайын урып җыю вакытында безнең авыр эшне күреп, безнең күңелләрне күтәрер өчен концерт белән кызлар, егетләр киләләр. Концертларын яратып карыйбыз, тыңлыйбыз. Безгә бик ошый, күңелләр күтәрелеп китә, эшкә дәрт, дарман уянып. Хансуар авылы мәдәният йортында сәнгать җитәкчесе булып эшләүче Ойрат Фәрәх сүзләренчә, ул кичкенә чагыннан ук игенчеләр алдында чыгыш ясап үскән, эшчеләр алдында концерт бирү тагын да җаваплы ди ул. Игенчеләрнең эшләре аларның бик авыр. Шуңа күрә авыл кешеләренең, игенчеләргә зур хөрмәт күрсәтергә кирәк. Аларны әз генә булса да күңелләрен ачып, авыр эшләреннән арындырып, әз генә вакытка булса да шулай матур гына концертлар күрсәтеп,
Шулай йөрибез. Индира Сайфуллина, Булат Минхажев, Көньяк Көнчыгыш хәбәрләре. Әлмәттә Татарстан Республикасы көне программасы билгеле. Яшьләр үзәге янында иртәнге сәгать 10-нан мастер-класслар һәм күргәзмәләр эшли башлаячак. 11-дән кичке 5-кә кадәр шәһәр халкы һәм кунаклары концертка чакырыла. Ална стадионында мини-футбол буенча турнир, Саулык паркында балалар өчен күңел ачу программасы һәм курчак спектакле күрсәтеләчәк. Исегезгә төшерәбез, бәйрәм 30 августта, сишәмбе көнне узачак. Ул ял көне дип игълан ителде. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән телекомпаниянең рәсми сайтында таныша аласыз. Без һәр социаль челтәрдә хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезгә файдалы яллар, күңел тынычлыгы телим. Исән сау булыгыз.